Hürmetli tınlаучыларым, бүген мин сезне татар халкында исем кушу йоласы белән таныштырасым килә. Ярдәм мәчетенең хәзрәте Рәфис хәзрәт. Ассаламу алейкум, Рәфис хәзрәт. Бик матур татар гаиләсенә барабыз һәм инде алар балаларына да малайга бик күркәм исем сайлагандар. Нинди исем икәнлеген мин сезгә соңгарак әйтермен, әлегә сер булып калсын. Һәм инде шулай ук безнең хезмәткә дә пандемия үзләренең дебетегинде үзенчелекләрен кертте. Шуңа күрә инде без маскада булырга тиеш. Бүтән бу санитар кагыйдәләрен үтәп, кулларны юып, иншалла инде балага исем кушу йоласына күчәбез. Еш уздыралармы исем кушу йолаларын иде? Кызганыч, менә хәзер йортларда, иләрдә бик сирәк дип әйтсәгез дә була, чөнки куркалар. Бала янына күп кеше, халык җыярга куркалар, мәҗлесләр дә хәзер сирәк уза башлады һәм инде уздырсалар да кеше саны бик ким, уннан да артмый. Шуңа күрә инде менә бу ниләр, үзенчелекләр шундый бераз гына бар. Мәчеткә килүчеләр бармы исем куштыра? Килүчеләр күбрәк, чөнки мәсәлән роддомнан чыгалар да һәм инде кайткан вакытта ук өйгә кайтышлый безгә кирип сугылалар. Без аларны шулай ук инде зак тотмаска тырышабыз. 5-10 минут, 15 минут кыскача гына вакыт сөйләп, аңлатып, мәгънәләрен, исемнәрен, исем мәгънәләрен исем кушабыз да һәм инде аларны затырга тырышабыз. Шулай ук инде менә мондый таныклыкларны без тапшырабыз. Бу таныклык шулай ук бу йортка да килде. Иншалла инде ул таныкларны тутырып, безнең мәчеттән, ярдәм мәчетеннән инде бу бүләк булып кала бу гаиләгә. Белүемчә, хәзер бит бала тудыру йортларыннан исем язылган таныклыклар бирмиләрме? Бирәләр, әлбәттә, хөкүмәт йөзеннән бирелгән таныклык ул безнең өчен раслы документ. Бу инде истәлек өчен кала торган бер мәчет белән бәйле, дин белән бәйле калган бер истәлекле кыягаз һәм инде алар балаларны тәрбияләгән вакытта менә бу мәчеттә сиңа исем кушкан идек дип балаларны тәрбияли алалар һәм инде кайда булдың, ничек, кайсы мәчеттә исем кушылды дип без аларга аңлата алалар инде. Ассаламу алейкум, исәнмесез? Бәйрәм белән бүген сезнең шуның хәле шатлыклы көнегез икән. Бүген көн матур. Безнең юлыбызны тракторчист тартып бара. Бу яңа юл кебек, билге кебек кабул итәм мин моны. Бик матур галәмәт. Иншалла бик күркәм. Ассаламу алейкум. Бәби янда кергәндә ул юл тиешле. Нигә дип әйтсәгез, чөнки хәзер пандемия булганга күрә сакланырга тиешбез. Һәр күрешәктә була инде. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Азат, кызның әтисе. Азат абый, сез кайсы яклардан? Сез кайсы яклардан? Бәйрәкә. Бәйрәкәдән. Сез кунакка килдегез инде. Минем исемем Гүзәл. Гүзәл. Күрәм, бу гаиләдә инде 3нче малай. Шулай бит? Сезнең кызыгызның 3 баласымы? 2 кыз, 1 малай. Субханалла, хәзер инде малай туды. Бик күркәм. Исем куштырырга килдек. Бик күркәм. Монда тагын бер бабай бар әле. Зөлфәт. Сез инде үй хуҗасының әтисе буласыз. Ринатның әтисе була. Сез кайсы яктан? Без Сорманара Искемизеле башта. Тормыш иптәшегез белән таныштырсагыз иде. Тормыш иптәшем Рәйсә. Рәйсә апа, исәнмесез? Рәйсә апа, кайчан килеп җиттегез инде? Яхшы гына килеп җиттегез. Кайчан килдем, балалар нигә больницага киткән шук. Аларны каршы алырга дип, карарга дип, карашырга дип. Ике әби дә булгач инде, Алла бирсә, баланы әйбәтләп кенә тәрбияләргә мөмкинлекләр бар. Шулай булсын. Амин, амин. Шулай булсын. Бер сәламәт булсыннар, тәүфиклы булсыннар, бәхетле булсыннар, әти-әниләре тигез булсыннар, тигез үстерсеннәр. Оныкларын күрергә ясыра. Минем әни оныкларын күрде хәзер. Ничә бала инде безнең? 3. Сезнекеләр? Бездә 2. Субханалла. Исемнәре ничек балаларыгызның? Айдар и Зөлфия. Безнеке Рифат, Ринат, Зөлфия. Бик матур татар исемнәре. Инде бездә Зөлфия, кызыбызда Зөлфия. Мин чыннан да бик сокланам, чөнки тулы гаиләле. Хәзер бит инде кемнеңдер әтисе, әнисе булмаган гаиләләрдә бар шулай бит. Субханалла, бәхетегез тулы булсын киләчәктә дә. Тугандар җыелып беткән булсак, мин сезне барчагызны стәл янына чакырам. Әйдәгез инде утырыйк, дуга кылып алыйк. Рәхим итегез.
Ebiler türden bozulur, sakimsiniz. Edeniz bir daha kılıp alıp, Rabbi inzilni mübarek ve ente hayrun munzilin bi rahmetike erham rahminallah. Şimdi eti olarak Renat sizge sırav, ne diye isim sayladınız balaga? Emirhan. Ne indi tuğanlar karağızlar, ne matur, kurkem, iştelikli, mağanalı isim Emirhan. Bu isimni saylagan vakitte o'zingiz xotin bilan gina sayladingizmi yoki Ebi boboylar bilan da kengashlashdingizmi? O'zingiz sayladik. O'zingiz sayladingiz. Bunda endi Allohga shukr. Hozir oxirgi yillarda yosh oilalar, yosh aytganilar nomli matur, ma'nali, ishtalikli Qur'onga ham islom dini bizga to'g'ri keltirgan ismlarni saydilar. Ham endi bu ismda bek ma'nali Amirxon demak endi yetakchi padishah ham endi inshaalloh endi shunday zo'r matur deb aytganda darajali kishi bo'lib o'ssin inshaalloh. Ham endi sizda balani tarbiya qilgan vaqtda sen bit Amirxon buni ishlaysan, buni ishlarga tegish deb shulay deb tarbiyalarga Alloh taolo har biringizga nasib etsin. Hozir endi men bu ism qo'shimchalarini sizga bo'lak etib keltirdim. Ana kengina ani shigar oldidan, ani bilan bola shigar oldidan tutirib olib, aytasiz bolaning familiyasini aytasiz rahim etib. Axunov. Axunov, shulay bit. T harfi yo'qmi? Axunov. Amirxon. Emirhan Tatarcha. Свидетельствоda biz bir Tatarchası Emirhan. Rusçası Amirxon. Amirxon deb turaman. Ayt ismi Rinat. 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 Ani ismi? Zulfiye. Erkiznak barmi? Bor. Zulfiye bor. Bolaning tug'an kuni? 17-yanvar. Sizga shulay Rinat sizning bilan qiblani tabirg'ayi, qibla qaysi qayda ekan? Agardaki qiblalarni aytishga qiyinsanasiz ekan, quyosh qayan taraf, quyosh qoya bota. Uyanasың ertib quyosh qayan bali qilib o'zingga. Shuni aytma, shu yerda. Yo'q deyapman. Bizning demak bu qiblaga ko'rsata turgan kompas shulay bit. Qiblani topdik. Hozir endi inshaalloh bolaga ism qo'shamiz. Hurmatli tug'anlar, endi bizning yilaga ko'chamiz. Yilabız bo'yicha o'ng qulog'ini bolaning azon aytilar, so'ng qulog'ini qamat tushiramiz. Andan so'ng Amirxon Rinatullo deb ism beramiz. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Amirxon Rinatullo bo'larsan, Amirxon Rinatullo bo'larsan, Amirxon Rinatullo bo'larsan. Men sizni tabriklayman, balag'iz ismli bo'ldi. Hozir endi ushbu ismli balaga atab Qur'on o'qib duo qilamiz inshaalloh. Bu isim qo'shuv turida aniqlikni qiyinliklar aşa balani to'ldirgan Zulfiyaga bu endi bizdan kichkina Rinat bilan sizga bo'lakkagina bo'lak. Sizga Rinatni qilsam tabriklayman. Menilarga qarab olib fotoga tusharalar istalikka. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى آمين رب Allah'ım şu bulgan Kur'an kelimelerinin izgi niyet muratlıklar bilen kılgan bolsa, şol izgi niyet muratlıklarga erişirge nasip etsen idi Amirhan Rinatoğlu'na imanda istikamatda şun musulmanlar bulup, namaz ahilleri bulup üsirge terbiyelerge nasip etsen idi, bela kazalardan, düşmanlardan, sihirşerden, kaygı hasretlerden, zahmetlerden, küstülerden, şirlerden önü saklaptırsan idi. Anın üzerine, anın apalarının isimleri Zarine. Zarine hem Emine hem Zarine, Emile hem Zarine, Rina kızlarına da şulay yok, Rabbim ediyenilerine de şulay yok, imanda, istikamatda, şimdi Müslümanlar bulup bu sürge terbiyelerine nasip etsen idi. Bu gaylarına bela kazalardan, düşmanlardan, sihirşerden, kaygı hasretlerden, zahmetlerden, küstülerden saklasan idi. Niye dilekler deliler, niye dağalar kalar, şul direkerge, şul dağalar gayleşirge nasip etsen idi. Eşlerinde gel mutluluklarını, bəxit saatlerini körge nasip etsen idi. Tenlerine ten selametilerin canlarına, can tanışıklarını körge nasip etsen idi. Bu gayleden devam etken arahlar bolsa, eti eniler, ebi babaylar, tuğan tumaşalar, aların ruhlarını şart kılıp, gurlarını yaktı kılsan idi. Rabbena la tuzik kulubena ba'da iz hadeytena, ve hablena min ladunke rahme inneke entel vahhab, bi rahmetike erham rahmin Allah. Zülfiye siz indi eş bala nasıl şulay edi? Subhanallah maşallah. Gittiniz mi malayını? Kim bulsa da selamet, sol selamet olsun dedi. Demek iki kızınızın mine diyen enisi bulaşar indi şulay edi. Dada paylaşırlar hele. İsimni ikinci tapır balaga olsa, şu kim bulganı bilmegen edik. Şunda mine oylagan edik. Kız bolsa, malay bolsa. Amirhan'a indi okşuyor. İyi, rahmet olsun indi. Allah Google. Sadakaylaşırlar. Amirhan isen sağ bulsun, bəxetli bulsun. Şunday tilekler bilen sadakaylaşırlar. İkinci tapır balaga olsa, kim ekeni bilmegen edik. Kız bolsa, bunday isimler, malay bolsa indi. Şunda уже oylagan edik endi, o isim var idi spisikta. Subhanallah, bik matur isim kurkansız. İsime jisimine toru kelsin, bəxetli bulsun. Benim ilk kızım. Nasıl kişkine kızım Zeline. Nasıl zor kızım Emine isimli. Neşe yaşındalarga? Bir sene 6, bir sene 4. Subhanallah, siz özünüz koyda işleysiz? Bizim ne bilip yasın. Ne bu şkaflar, neler, bütün biz koydum. Hürmetli tыңлаучыларым, карагыз әле нинди алтын куллы гаилә хуҗасы белән таныштым. Менә нинди матур гаилә, шын татар гаиләсе һәм балаларның да исемнәре шундый матур. Безнең милләтебезнең горурлыгы булыр да исемнәр шулай бит. Рәхмәт. Иш бала табырга Korkmadınızmı? Kim etmişlik hazır bitinde bir bala bilen de şikleneler degen kibek. Xiyalanaydınızmı? Şunday küp balalı gayla bulur. İyi. Zor gayla basın dip. Şuna taraşlar gibi. İlenişkende size neşe yaşaydı? Былтыр 10 yıl oldu. 10 yıl. Былтыр buldum ben. Noyabr ayında. Senin de onda bolğaç. İyi. Birinci bala bilen sol bilmewden kıyınlık boldu endi. İkincisinden уже kıyınlık yok alay. Әтиәниләрегез булышамы? Бала тәрбияләгәндә. Әтиәниләр булыша диде. Балалар да Эби бабай кайтабыз дип торалар. Sanitar kaidelari boyunca her kişiye her özünün silgisi. Elek bizden avullarda bir silgini jibergen bulsalar, hazır Allah'a şükür indi. Bizden zaman şabetinesi salşetkiler var. Şu an indi önemli her kişiye özüne. Kazan Tatarlarındadır da, hem Zakarski kazanlar Tatarlarda Yutazıdan kilsen bugülmege barsan gül stelde katık var, hem indi katıkını aşka salıp biraz soğut alır. Kıdağa kireli belişini buli. Haydi. Belişini toşek. Belişini olgan iken. Bigrek matur belişim. Geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepsini birini koyup pişirdik mi? Менә монда Аллага шөкер безнең гырыф-гадәтләребез буенча матур тәмле бәлешләр чыкты. Хәзер авыз итәбез инде. Бик күркәм, субханалла. Ben kadar okusun bir. Temmel olan. Amerika temmel ettirdim. Yemin veririm. Bu гаиләдә ислам йолаларын һәм инде татар гырыф-гадәтләрен саклап калучылар дип без инде хәзер шулай ышандык, күрәбез. Бөтенесен Аллага шөкер бик күркәм итеп тырышалар. Ринат, синең ике кызың буларак беләсең бит инде, кыз бала туа икән бер сарык чалабыз, ир бала туа икән ике сарык чалабыз. Шулай бит. Ничегрәк Әмирхан сарыклары белән, акыйкы корбаннары белән хәлләр ничек тора? Һәр бабайга берәр сарык йөклисеңме, бу нитәсеңме, үтәсендә авылларына кайтыпмы яки үзең башкарасыңмы, ничегрәк? Әле уйлаган юкмы? Уйлаган юк. Уйлаган юк. Мин сиңа, Ринат, ике Аллага шөкер яшь бабайлар бар. Мин сиңа шундый тәкъдим итәм. Булай да хәзер шыгымларын күптер балаларын тәрбияләгән вакытта. Бер бабай кайтып үзенең авылында бер сарыкны бала исеннән чалсын, икенче бабай инде үзенең авылына кайтып чалсын. Үзләре кунакка кайткач, шунда маташтырып Ләкин инде аны закка сузмаска кирәк. 40 көнгә кадәр без инде менә бу корбан, акыйкы корбаны дип атала. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам әйткән, һәр сабый бала үзенең акыйкы корбанына бәйле дип әйткән. Шуңа күрә моны закка сузмыйча 7нче көнгә булдыра алмадык инде хәзер. Монда бөтенебез. Шуңа күрә инде 40 көнгә кадәр сузмыйча bu мәсьәләне шулай үтәргә тиешбез. Сиңа Ринат җиңеллерәк, күпкә җиңеллерәк бабаларың бар. Бәлки һәр бабай үзен өстенә берәр сарык алыр иншалла. Шуңа мин ышанам. Әнисе сен ишеттеңме? Безнең бер сарык соясы була, Худага берне соя, малай өчен икешәр була инде. Ней? Мин ишеттем мин сездән алда бала тугач та Мөслим апа белән уже сөйләшеп куйдым. Ике сарыгың булса, әзерләп куй. Берсе бар инде, икенчесен яры әзерләрмен диде. Безнең апаларыбыз кайбер вакытта ирләрдән дә уздыра. Аллага шөкер. Минем кызларымнан Зөлфияләр менә Әмирханга беренче бүләк. Айнур. Беренче бүләк Әмирханның, шулай бит? Малайның исеме ничек? Файда. Малаемның исеме менә Мөхәммәд улым бүләк итә. Яры балалар. Тагын бер булып карттык. Исән сау үстерергә, тигезлектә, сәламәтлектә яшәргә язсын. Амин, рәхмәт. Шуңа сүгә менә 30 сум. Күйеуебез бик шәп. Шундый менә кулдан бөтен эшләр чыгар. Безгә встроенный шкаф ясады. Зур иттереп. Молодец инде, молодец. Ник яратабыз аны? Ник яратабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Кудаларыбыз да иде. Хәзрәт, минем бер сораум бар иде. Ике кыз булгач, мәсьәләсе юк иде. Малай тугач, шундый ни килеп чыкты. Сөннәт мәсьәләсе, аны кашан сөннәткә утырталар, ничек итеп утырталар, ничек ясалар. Мин сине аңладым, Ринат. Бу әлбәттә бик читен мәсьәлә. Хәзерге көндә аны башкарып чыгарырга авыр дип әйтсәң дә була, җиңел дип әйтсәң дә була, бу инде әтәйендән тора. Һәм инде Пәйгамбәрбез сөннәте буенча 7нче көнгә сөннәткә баланы утырталар. Шулай ук ләкин инде мөмкинчелек булмаса, минем үземнән сезгә шундый тәкъдим, ул да булса бала үрмәли башлаганча кадәр эшләргә. Чөнки бала үрмәли башлагач аннан авыр нидә ул ятып торганда иң җайлы вакыт инде 3 ай 4 айга кадәр моны башкарып чыксагыз, иншалла инде бик күркәм булыр. Мин сиңа аннары бер сөннәтче бабайның номерын бирермен. Ул бар монда Казанда йөриләр алар, идә ясап. Әгәр дә ки идә ясарга шикләнсәң инде, РКБга, больницага барып, анда мөрәҗәгать итә аласыз, анда оештыра аласыз. 2 юлы да дөрес, 2 юлы да дип әйтим инде. Динебезгә туры килә, ләкин инде сезгә сайларга сез әтиәни. Моны закка сузмагыз, аннан бала йөри башлагач, сөйләшә башлагач үзегезгә авыр була. Чөнки ул менә бу инде авыруны сизә башлар. Хөрмәтле тугандар, Аллаһтан разы булсын, бик тәмле ризыклар белән сыйладыгыз. Инде менә бу ылык булган гырыф-гадәтләрне йыланы үтәдек. Ул да булса балага исем куштык. Аллаһтан разы булсын һәрберебезгә. Инде изге менә бу сәфәрләрегезне, ерак сәфәрләрегезне кыска итеп күреп килгән әби бабайларга Аллаһтан разы булсын сездән, савапларын күргән насыйп итсен сезне. Сезгә инде Ринат, шулай ук хатыныгызга Зөлфиягә безне менә бу йылага чакырган өчен, инде менә бу безнең татар гырыф-гадәтләребезне башка
Yaklarda yaşayan Tatarlarga ko'rsatgan için sizga büyük zo'r rahmat. Hozir endi bu tabunlarga, rizqlarga Qur'on o'qib duo qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في غمد ممددة صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى همين رب الله şu Kankar'ın kremiyatlarının sınav kabulsa şimdi mastarabızı kabullardan kılıp ecir savaplarını Emirhan Rinat Uğur'una bağışladık. Ana imanda istikamatda şu Müslümanlar bulup üsürge terbiyelerge nasip etsen ide. Bu sahibalarını bela kazalardan, düşmanlardan, sihir şerden, kayır hasretlerden, zahmetlerden önünü saklasan ide. Anın etiyenlerine, ebi obaylarına imanda istikamatda bulurga nasip etsen ide. Tenlerine ten selametlerini, canlarına can tanışıklarını körüge nasip etsen ide. Ballarının, mallarının, iyiliklerin, bereketlerin körüge nasip etsen ide. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabınnar. Bir rahmetik ya Rahman. Bu negizlerge de Allah Teala indi özünün tınışlığın hem indi nurun, bereketin indirsen indi. Мен Ютазы районы Берек ауылынан, Татарстанның. Берекке тарихқа бик бай. Композитор Суфай Губайдуллинның тамырашында барып таша бабайлар. Аның мәдрәсәләре саклана әле музейлар менә. Музей иттеләр. Менә сезнең авылда татар йолалары ничек саклана? Исем кушу шулай ук никахлар. Исем кушулар бар. Хәзер дингә тартылучылар да күп, дөресен әйткәндә. Әле менә тагын икенче яңа мәчет, элекке борынгы мәчет урынына яңа мәчет ташы куйдылар, нигез ташы. Менә аны сала башларга уйлыйлар. Әтиәниләргә шуны әйтәсем килә инде. Балаларны тапкач, исән-сау, берлектә үстергә язсын. Исән-сау тигезлектә. Һәм киләчәктә балаларның игелекләрен дә күрсеннәр. Ничек тәрбиялисең, шулай була инде. Sen oyuncakların var mı sakladın? Bu oyuncakını şunda koyun da oyuncaklar yanına. Хәзрәтне өйдә азан әйтергә сорадылар. Һәр бүлмә саен хәзрәтебез азан әйтә. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة وصلاة القائمة محمد وصيل والفضيلة ودرجة الرفيعة وأست محمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد